Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Әлмәтнең Швейбат командасы бүгенге көнгә махсус операция зонасына 1000-нән артык төрле әйбер җибәргән. Аларның эшендә нинди үзгәрешләр бар? Әлмәт районында яңа уку елына тагын бер яңартылган мәктәп үз ишекләрен ачачак. Яңа Кәшер мәктәбендә ремонт эшләре бара. Кылшарип авылы янында 2000 ярымга якын яңа агачлар үсәчәк. Аларны волонтерлар, студентлар һәм ветераннар советы вәкилләре утыртты. Әлмәт районында яңа уку елына тагын бер яңартылган мәктәп үз ишекләрен ачачак. Яңа Кәшер мәктәбендә ремонт бара. Авыл халкы берничә тапкыр хакимияттән уку йортын тәртипкә китерүне сорый. Алар җимерелә торган диварлар һәм бинаның нигезендәге ярыклар турында сөйлиләр. Район башлыгы матбугат хезмәтендә хәбәр иткәнчә, төп бинадагы эшләрнең күп өлеше инде башкарылган. Тәрәзәләр, идән япмасы, җылыту һәм канализация системалары алыштырылган. Мәктәп бинасының конструкциясын ныгытуга аерым игътибар бирелә. Фасадны яңарту эшләре тәмамлана һәм аннан соң икенче катның эчке бизәлешенә керешәләр. Шулай ук спорт блогын төзү буенча эшләр актив алып барыла. Ремонтны 1 сентябрьгә кадәр тәмамларга планлаштыралар. Әлмәтлеләр экологларга Урсалыдагы чүплеккә зарланды. Белгечләр урынга чыккач, агач калдыклары өеменә тап булганнар. Пычранган территорияның майданы 42 квадрат метр тәшкил итә. Чүплекне район башкарма комитеты бетерәчәк. Экологлар Зәй урамында тагын бер рөхсәтсез төзелеш калдыклары чүплеген ачыклыйлар. Җирле халык КАМАЗ йөк машинасының чүпне туфракка ташлау вакытын төшергән. Пычраны мәйданы 3000 квадрат метр тирәсе тәшкил итә. Экологлар гаепле кешеләрне административ җаваплылыкка тарту һәм прокурорлык чаралары күрү өчен шәһәр прокуратурасына мәгълүмат җибәрделәр. Кылшарип авылы янында 2000 ярымга якын яңа агачлар үсәчәк. Аларны волонтерлар, студентлар һәм ветераннар советы вәкилләре утыртты. Яшь урманда кедр, имән, өрәңге, миләш һәм кәстәнә агачы үсәчәк. Агачларның барысы да талымсыз. Алар өчен төп яшәү шарты вакытында сугару. Волонтерлар, студентлар һәм шәһәр оешмалары вәкилләре Кылшарип авылы янында яшь агачлар утырталар. Урман фондын тулыландырырга ветераннар советы да кушылды. Район пенсионерлары акциядә икенче тапкыр катнаштылар. Старшее поколение никогда не остается в стороне. Өлкән буын бер кайчанда читтә калмый. Кедр мөһим һәм символик агач. Кылшарип авылы тирәсендә Себердәге кебек урман булыр дип өметләнәбез. Яңа урманның күп өлеше ылыслы агачлардан торачак. Барлыгы 2000 агач утырттылар. Кедрдан тыш территориядә имән, өрәңге, миләш һәм кәстәнә үсәчәк. Һәрберсе 100 үсенте. Аларны очраклы сайламаганнар. Бу үсемлекләр таләпчән түгел. Төп шарт вакытында сугару һәм дөрес утырту. Бу соңгы язгы агач утырту булды. Икенчесе көзгә планлаштырылган. Экологик 2 айлык дәвам итә. Димәк, волонтерлар чираттагы өмәгә җыелдылар. Шәһәрнең экоактивистлары өчен очрашу урыны үзгәрми. Җыештыру шәһәр сусаклагычында узды. Шәһәр сусаклагычы территориясы һәм акваториясы барлык битараф булмаганнарның даими җыештыру урыны. Ежегодно мы в этом месте проводим субботники. Ел сайын без бу урында өмәләр үткәрәбез. Бу халыкның яраткан ял итү урыны. Монда балыкчылар да була. Кызганычка каршы, алар үзләреннән соң чүп-чар калдыралар. Сегодня все сотрудники учреждения вышли на Спорт учрежденияләренең барлык хезмәткәрләре дә сусаклагычны аквабайк чемпионатына әзерләү өчен өмәгә чыктылар. Акваториядә дә спортчыларны күрергә мөмкин иде. 30 кеше судан пластик шешәләр, пакетлар һәм башка чүпләрне җыйдылар. Җыештыруда катнашучылар барлыгы 9 куб чүп-чар чыгардылар. М4 микрорайонда яшәүчеләр кабат ярдәм сорыйлар. Аларның проблемалары яз килү белән башланды. Ташу вакытында урамнары һәм юллары су астында кала һәм кешеләр машиналардан хәтта көймәләргә күчеп утырырга уйлыйлар. Җылы көннәр килү белән хәл яхшырды, ләкин күпкә түгел. Суның күп өлеше китсә дә пычрак калды. Нәтиҗәдә юлдан зур күлдәвек кенә калган. Җирле халык инициативасы белән юлга өйдә начар яткан әйберләр салына. Шәһәр җитәкчелеге аңлатканча, экологлар килеп юлларны вак-таш белән тутырырга карар иткәннәр. Хәзер вакыты билгеләнә. Әлмәтнең Швейбат командасы бүгенге көнгә махсус операция зонасына 1000-нән артык төрле әйбер җибәргән инде. Окоп шәмнәре, 5 нокталы урындыклар, киемнәр, тактик экипировка һәм хәтта бронь киеменең кайбер төрләре. Барысы да үз куллары белән эшләнгән. Волонтерлар эшләрен 2 ел элек көз көне башлаганнар һәм шуннан бирле әйләнешне арттыралар гына. Волонтерларның
төп өлеше 10 кешедән тора. Алар тулы көн эшлиләр, иртәнге 9-га киләләр, кичке 10-да китәләр. Бу көннәрнең ихтыяҗы эшче куллар. Барлык битараф булмаганнар ярдәме белән тегү ustaханәсе профессиональ җиһазлар белән тулылана. Шить броники, видели же, как там вот эту систему моли настрачивать, чтобы это резко повысило, скажем так, мою производительность труда. И опять эта машинка, она стоит далеко не копейки. Ел ярым эчендә алар махсус операция зонасына 400-дән артык кофталар, шуның кадәр үк башлыклар һәм эчке кием комплектлары тегеп җибәрәләр. Моннан тыш даими рәвештә окоп шәмнәре, 5 нокталы урындыклар һәм носилкалар ясыйлар. Алар тактик экипировка экспертлары исеменә дәгъва итмиләр, ләкин алар белән бер телдә сөйләшә алалар. Хатын-кызларга бронь киемнәренең төрләрен өйрәнергә туры килә. Эшли башлаганнан бирле волонтерлар стандарт булмаган заказлар буенча махсуслашалар. Татарстан Республикасы прокуроры Альберт Суяргулов әлмәтләрне кабул итәчәк, консультацияны көньяк-көнчыгышта яшәүчеләр ала алачак. Бу Азнакай, Әлмәт, Баулы, Бөгелмә, Мөслим, Лениногорск, Сарман, Ширмешән һәм Ютазы районнары гражданнары. Кабул итү 4 июнь көнне Мәрҗани урамы 84 адресы буенча урнашкан Әлмәт шәһәр прокуратурасы бинасында узачак. Аңа эләгү өчен экранда күрсәтелгән номер буенча язылырга кирәк. Беренче сыйныф укучылары тукталыш павильоннарын юдылар һәм чәчәкләр утырттылар. Әлмәт шәһәре автомобиль юллары идарәсе балалар һәм аларның ата-аналары өчен кызыклы мастер-класс үткәрделәр. После теньки, после мощи даже. Вот, правильно. Я Тукталышны чистарту өчен катнашучылар хәтта чират алалар. Балалар бу эшкә бик җитди карыйлар. Мәктәп укучыларына чисталык дәресен шәһәр автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре бирде. Улларга да шөгыль табылды. Хочешь попробовать? Тукталыш павильоннарын юганнан соң катнашучыларга коймаларны чистарту усулын күрсәттеләр һәм юлчылар эшләгән техника белән таныштырдылар. Җыештырганнан соң чәчәкләр утырта башладылар. Мондый мастер-классны балаларны яклау көне алдыннан үткәрделәр. Чарада 10нчы мәктәпнең 1нче сыйныф укучылары катнашты. Рәфис Нуришанов сүзләренчә, акция бер тапкыр гына уздырылмый, җәй дәвамында анда башка балалар да катнаша алачак. Попросил бы всех детей города. Шәһәрнең барлык балаларында шәһәр җыештыручыларының хезмәтен хөрмәт итүләрен сорар иде. Парклардагы һәм скверлардагы эскәмияләрдә, тукталышларда гомумән теләсә кайда язмасыннар иде. Азнакай районында машина белән сыер саву осталары һәм ире мөгезле терлекләр үрчетү буенча технологлар арасында конкурс узды. Ел сайын үткәрелә торган ярышлар бу елы Мөслим авылында узды. Катнашучылар районның алдынгы хуҗалыкларыннан җыелдылар. Быел конкурста 13 машина белән саву операторы һәм ире мөгезле терлекләр үрчетү буенча 9 технолог катнашты. Алар республика һәм бөтен Россия конкурсларында җиңүчеләр рәтендә. Конкурс берничә этапта уза. Теоретик өлештән соң практика, саву аппаратларын җыю һәм сүтү, сыерларны саву. Һәр этапны узган өчен баллар кушыла. Машина белән саву операторлары арасында быел беренче урынны Актүбә терлекчелек комплексы хезмәткәре Диләрә Хөснуллина алды. Ә технологлар арасында шунда ук эшләүче Альбина Захарова. Җиңүчеләрне һәм призерларны дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләделәр. Шулай ук яшь белгечләрне һәм атказанган хезмәткәрләрне билгеләп үттеләр. Җиңүчеләр конкурсның киләсе этабында район исеменнән чыгыш ясаячак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.